Шыннан да біздің міне бұл пилотный проект деп айтсақ та болады. Бұл біздің конкурс ұйыштырдық міне алар белән берлектә. Бұл инде шәхси хуҗалыклар арасында иң яхшы әзерләнгән трактор техосмотрга. Әйтергә кирәк инде безнең менә май башыннан башланып киткән бит техосмотрлар шәхси хуҗалыкларда. Бұл безнең 25 майга хәтле дәвам иткән. Менә шушы аралыкта һәрбер менә булган сельсовет нинде әйтик җирлегендә шушы тракторларны карап, һәрберсенә менә бәя бирдек. Шуның нигезендә нәтиҗә чыгардык. Үзегезнең менә куелган таләпләргә, технозор таләпләренә сез дөрестән дә менә туры китереп, һәрберсен әзерләп, менә авылдашларыгыз арасында образец дип әйтик. Огнетушитель, аптечка, светоотвращающий жилетлар һәрберсе дә бар элементарный әйберләр. Монда инде безнең тагын дополнительный килеп керә проблесовый маячоклар. Обязательно бу агрегат токканда, юлга чыкканда обязательно булырга тиеш. Инде алар сездә бар иде, без аны карап киттек. Нашырга, инде менә бу сезнең үрнәк итеп куйган трактор, ул башкаларга, Рушан абый арбалар, алар башкаларга үрнәк булсын. Монда инде бер кешене дә гаепләү дә түгел. Бары тик иң беренче чиратта кешенең гомере һәм аның сәламәтлеге. Иң беренче шул. Чисталыктагын, я булмаса анда огнетушитель, аптечка алар элементар әйберләр алар булырга тиеш инде. Һәрбер техника. Аннары бер жыл колхозда эшләдем, армиядән кайткач, аннары киттем сельхозхимиягә эшкә. 91 ел. 8 ел онда эшләдем. Анда трактордамы инде? 150-та. Ул вакытта, наверное, теге фирмалардан, хуҗалыклардан тирис түгеләр булгандыр әле. Башлама ташулар, шәмәрдәннәрдән. 23 комнар иде. 23-не. Нинди комбайн белән? Шул инде. Акрыста. Ярар, булай менә үзеңдә шәхси техника нинди? Спет бар. Ага. 2 юмызы, бер экскаватор, берсе күн белән. Техника хайран, ни өчен? Менә дигән итеп әзерләнгән битмесе. Җәй башыннан чыгайык, көзгә хәтле. Өченче курсларда булай. Әле көз көне чәчкәч, арышныдагын кистереп чыгайык. Теге куермаска. Битергәч, колхозда кулларда эшкә йөрдем инде, аннары 1 ел дасафта укыдым инде монда, шоферлыкка. Аннары 93-тә армия хезмәтендә булдым инде. 93-тә кайтуга инде шул комбайнга утырдым. Казмис кысталар башта. Мәйтәм бу дәүрәк булыр миңа. Шул армияга киткәч инде, шул комбайннарда помощник эшләп алдык инде. Заискаларда, зилларда, чәчү вакытларында. Шул армия битләр инде, шул кайткач анда на водитель кирәк икәнс. Шуннан җитә башлаганда инде. Өйдә мин шул бәләнгә утыртам, акучу итәм. Кешеләр менә диләр, сорыйлар, попросилар, печән алып кайтам инде. Транспорт тәйнәвешне теге. Болай үзем эшләр эшлим инде. Сак булыгыз, карап йөрергә кирәк җегетләр. Юлда обязательно чыкканда үзегез белән правалар, кесәдә обязательно теге машинада калган, нидә калган дип анда әйберләр үтми. Шуңа күрә алга таба даган, шулай итеп техниканы алып итеп әзерләргә, хәвеф-хәтәрсез исән-имин генә йөрергә сезгә.